Selam dostlar. Nişik keyifleriz. Sizge yürek türümden şılkan yalqınlı qaynar selamlarımni yollayayım. Soңғы arada hava tarışı elleni maqtanırlık bulmasa da layıqlı hitta, kızı dostlar, 10 artist yarışa birinchilikka tava ıntila. Ama layıqlı jingüşünü siz bilgilisiz. İstigizge düşürəm. Yaratqan jirşığız üçün meydan.tv saytına kirib tavuş bir alasız. Biz ise Allah'a tapşırıp başlıyoruz. Yuliya Talxina көпкенә башка артистлар кебек шелтәрле бизнеска кирип киткән. Күзәтеп барсагыз, моның белән шөгыльләнүче артистларны һәр даим тәнкыйтьләп торалар. Әгәр теге яки бу продукцияга ошый, үзең кулланасың икән һәм нәтиҗәсен күрәсең, нигәле аны башкаларга да тәкъдим итмәскә ди ул. Кызганыч, пандемия аркасында кайбер артистлар онлайн эшли башлады. Минем кебек бала үстерүче ялгыз аналарга аеруча уңайлы эш бу ди Юлия. Canlarını ötüp utlar bilen sağılır senler kimlere güllerime kara yuvanamam şeşekine mine güllerim akşeş
Дуслар, тапшырубыз кунагы Татарстанның халык артисты Илсаф. Ассаламу алейкум Илсаф абый дип исәнләшергә матур. Исәнмесез былай итеп зурлап әйткәннәре бик сирәк әле. Точнымы? Татарлар әйтмешли, точнымы? Әйбәт, Аллага шөкер. Бәлки исән-сау килеп җиттегез? Исән-сау, барсы да яхшы. Амин. Амин, бик шулай булсын. Шулай булсын, амин. Ничек җәйләр узып бара? Менә без Instagram'dan күзәтәбез, кайдар сезнең төзелеш бара, кайда бара ул төзелеш, кайчан күченәсез? Җәй узып бара шул, кызганычка каршы, бездә җәй инде ул күп түгел шул, безнең Татарстан, безнең тирәдә. Bir-iki şatna була да бетә. Бетә. Әйе. Ләкин төзелеш бу Instagram'dan күргәнсездер инде дә. Баяннарда уйнабанда, полныйсыз теге көч биреп торасыз. Әйе, эшчеләргә шундый гармонда уйнап. Ул бит кешеләргә карап торырга әйбәт ди. Җиңел рәхәт. Әйе, җиңел, шуңа күрә гармонда да уйнап, аларга көч биреп тордым. Ләкин бу күренешләр авылда булды, безнең төп йортта. Әни исән-сау анда бераз каралты кураларына шулай яңартырга дип төзелеш алып барган идек. Менә бит. Сәхнәне сагындыгызмы? Әлбәттә. Әлбәттә, ник сагындырды. Әле менә ниндидер чыгышлар була башлады инде. Әкрен генә. Әйме, шунда да җырларны кабатлана бит инде. Ярты елга якын концерт бергән юк, җырлаган юк. Менә җырларны куеп, искә төшереп барганда машинада да әйме күңелгә якын. Шулай. Сагынасың. Синең дә шулай да. Сагынасың. Әйе, мин дә көтеп торам сүзсезлек белән. Җырлар яңадан ишетелгән кебек. Әйе, була шундай очраклар. Хәтта Мотор җырлаган кебек даже. Кай вакыт. Әле теге 3 ай ял иткәч сәхнәгә чыккан вакытта бераз каушап китәсең. Беренче тапкыр чыккан шикелле ничектер. Буламы шундый мискәләр? Шундый нәрсә, шулай. Ну, шулай да пандемия вакытында ялышмасам бер концерт карадым. Ничә концерт булды безнең? Онлайн концертлар турында сүз бара. Бер генә түгел. Мин берсен генә күрдем, шуңа күрә. Безнең Татарстаннан булды, аннан соң Instagram'dan, аннан соң тагы 9 майга катнашкан. Шулай 3-4 онлайн концертлар булды, аралашып тордык. Тамашачы белән. Ә ничек менә рәхәт онлайн концерт куюм или тамашачылар белән? Юк, идә торып куядыр, ник теге расходланмыйча гына, әйме. Акчасы килеп торса, җырлау әйбәт, ләкин теге керем юк. Керем юк. Ә менә кайбер Ансы начар. Ә менә кайбер җырчылар онлайн концерт оештырып, акчада эшләүчеләр булды дип әйтәм. Андыйларга ничегрәк карыйсыз? Бердән начар карамыйм. Безнең хезмәт бит ул. Безнең хезмәт Хезмәт ул, ләкин безнең әле тамашачыны бик кабул итеп бетермәде, менә күренгәнчә социаль җитәләрдән шулай бит. Ләкин әле мин әлегә безнең татар тамашачысы онлайн концертка әзер түгел дип. Әзер түгел. Аннан акча эшләү мөмкинчелеге юк әле. Ләкин шулай да, әгәр дә син ул җырчыны яратасың, аның иҗатына гашык икән, син инде әлбәттә онлайн концертларга түләп тә карарга риза буласың. Шулай бит? Әлбәттә, бер нәрсәсе юк аның. Беренчесе юк. Әле бәясе дә арзанраганда. Яра, онлайн концертларны туктатыйк әле. Менә гомумән Instagram сезнең өчен нәрсә ул? Instagram'га башта ничектер сәеррәк караган идек бит инде, мин шундыйлардан мин консервативныйрак кеше. Аннан соң кирип киттем дип әйтергә була инде. Хәзер ул ничектер безгә реклама чыганагы. Реклама чыганагы Әлбәттә бик кирәк нәрсә дип уйлыйм. Хәзер шундый замана үзеңне күрсәтергә кирәк, җырларыңны күрсәтергә кирәк. Яңа җырлар, клиплар, хезмәтеңне күрсәтергә кирәк. Шуңа күрә кая аралашасың, нәрсә йөрисең. Халыкка барыбер шул ягы кызык. Шуннан күреп, ничектер аралашу да бара. Ә менә аралашу дигәннән хат язалар сезгә. Сез шул ук җавап бирергә тырышасызмы? Яисә соңракмы, анда белмим. Улай шундый чираклар. Ничек дип әйтим аны? Җавап биреп тә бетереп булмый. Шулай. Кай вакыт тиз генә дә җавап бирелә, кай вакытта сыңарак, кай вакытта бөтенләй дә. Комментарийларны барысын да укып барасызмы? Юк. Юк, өлгермисез. Юктыр. Кирәге юктыр дип уйлыйм. Бөтен нәрсәгә дә кирип, җавап биреп, һәр этергә бәйләнеп, шулай дөрес. Шуңа күрә кирәге юктыр дип уйлыйм. Илсаф абый, бик җылы әңгәмә булды. Бик зур рәхмәт килгәнегез өчен. Шулай дисезме? Шулай. Әлбәттә. Тамашачыларга, мәйданнарга теләкләр. Әлбәттә инде исән-сау булыйк. Иң беренче теләгем менә шу сынауларны үтеп барабыз инде. Алла боерса, һәм дә концерт залларында менә җырларны
карап торасыз. Мәйдан каналыннан шулай бит концерт залларында да бергәләп матур итеп очрашырга насыйп булсын. Амин, амин, амин. Ә хәзер клип дуслар. Bakkan şişmelerinin su tavuşun yaratam. Uynap jırlap yermesiydim yaşağım dip janatam. Uynap jırlap yermesiydim yaşağım dip janatam. Olay dip uylamadım, bulay dip uylamadım. Olay dip uylamadım, yaşağım matur şağım müterdim uylamadım. Yaşağım matur şağım üterdim uylamadım. Su boyunda su eğlene, tulgana kübeklene. 18'de 19'da var dünyası eğlene. 18'de 19'da var dünyası eğlene. Olay dip uylamadım, bulay dip uylamadım. Olay dip uylamadım, bulay dip uylamadım. Yaşağım matur şağım müterdim uylamadım. Yaşağım matur şağım üterdim uylamadım. Şakların gel şokların senin de üter eli. Olma kebek matur şağın isine düşer eli. Olma kebek matur şağın isine düşer eli. Olay dip uylamadım, bulay dip uylamadım. Olay dip uylamadım, bulay dip uylamadım. Yaşağım matur şağım üterdim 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 uylamadım. Üterdim uylamadım. Илназ Гарипов һәр яклап талантлы егет. Ул баянда уйнавын видеога төшереп Instagramга куйган. Илназ Арча педагогия күллиятен тәмамлаган артист. Элек тә уйный идем, хәзер дә кулдан төшми баян. Кызганычка каршы авылда үскән егетләр генә шундый ди җырчы. Илназ, бәлки, шәһәр егетләре өчен махсус курслар ачып җибәрерсең. Уйлап кар әле моны.
Endi yıllı yaktı bayram, bugün bizde to'y bayram. Ayda gitmek to'ylarga, to'ylardan eng maqturi bu. Ay, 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 tatlı bulsan, tatlı bulsan. To'y, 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 to'ylardan eng maqturi bu. Ay, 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 tatlı bulsan, tatlı bulsan. To'y, to'y, to'y. Tuğanlaşa, kıktalaşa, iki yasil iki yar. Olsaydı bu tuğanlık, kıyaştan da yaktırar, şekerden de tatlırar. Duylardan en mağduru bu. Ay, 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 tatlı bulsan, tatlı bulsan. Duy, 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 duylardan en mağduru bu. Ay, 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 tatlı bulsan, tatlı bulsan. Duy, duy, duy. Duylardan en mağduru bu. Ay, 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 tatlı bulsan, tatlı bulsan. Duy, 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 duylardan en mağduru bu. Ay, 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 tatlı bulsan, tatlı bulsan. Duy, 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 tatlı bulsan, tatlı bulsan. Duy, duy, Qarşalığız, bizdə bugün qonaqda Tataristanның at qazangan artisti Ravil Galiyev. Ravil abi, assalamu alaykum. Ve aleyküm assalam. Nişi xəlləriniz? Allah'a şükür. İşən sağ kelib җиттегез? İyi, yollar takır bit hazır. İnşallah Kazan arasını bik tez yürüyüz. Әйе, yollar киңәйде шулай бит. Ничек анда шаллы яклар? Шуннан башлыйк әле. Шаллы яклары гөрли. İnşallah yakları gürli, şal titip, kıyaş çıkıp mine uzatıp kaldı bizden Mine. şehirimiz. Менә бит. Инде без һәрбер килгән кунакка сораулар бирәбез. Әкренләп шулай әңгәмә барачак. Әзерме? Hazır? Аллага тапшырып, менә ничек уйлыйсыз? Бүгенге заман эстрадасыннан калышмас өчен нишләргә кирәк? Alışmaz için sıra özü cevapını sırap tıra degen zaman şabarga gerek alışmaz için. Şabarga. İyi, zamana bilen birge tiyizrek barıga tırışırga Шулай, шулай, шулай дөрес. Ә менә Шаллыда сез җитәкләгән музыкаль театр бүген ни хәлдә? Muzikal tiyatr eli jay oylarında jal itti deyip etsek de bular çünkü özünüz bilesiz jay günü iş küp. Эш күп. Artistlarının da işleri var. Бакча. Bakşa, kim anda nerse işli, kim nerse nişik bulduralar şolay. Кем нәрсә утырта, теплица ясый. Hazır mene sentyabrda indi işe kirişirge olayız. Allah Hem bilsin. özümüzün spektaklini düşürürge, nişik deyip aytayım, videoga düşürüp, şunday video material Онлайн рәвешендәме инде бу? yok. Online ravuşunda tük biz ana hazırlayıp koyasımız kile film spektakl etip. Eğer de indi mene kirekli urunga təqdim etir üçün. Әйе. Misal üçün bizim bir tane halk teatrı ismi olur, xiyalımızda var. Шулай булый. Şuna göre anday materiallar kirek bulur diye biliyoruz. Киләчәктә бар тик уңышлар теләп калабыз. Менә хыяллар турында сүз кузгаткач, шуны әйтәс килә. Менә хыяллар турында сөйләшеп алыйк әле. Бер әңгәмәдән укып алдык. Иң зур хыялым сарыклар асрау дигәнсез. Ни өчен? Ni için mi? Benim kurban ayında kurban şalatıran gadet var diye aytdı diye. Aha. Şuna göre benim şunday xiyalım var idi, eğer de özümnüm yurtumu jitkirip, özü xatamda yaşay başlasam, men hiç şeksiz sarıklar asırap, kurbanğa öz sarığımını şalırga tiyiş deyip.
ойладым. Менә. Менә шуның өчен мин үземнең сарыкларымны асрыйсым килә. Алла бирсен. Гомумән инде авыл җегете булгач безнең һәрвакыт өйдә сарык булды. Без аны һәрбер кирәк очракта, кирәк урында һәр вакыт чалып, итен куллана идек. Шуңа күрә инде Менә бит. шундый хыял калган. Үземнекеләре булсын дигән. Алла бирсә киләчәктә булыр дигән өметтә калабыз, шулай бит. Хыяллар Әйе, кирәк. аңа күп калмагандыр дип уйлыйм, Алла кушса. Һәм инде безнең лайыклы хит парады Instagram белән бәйле булгач, Instagramга да бер-ике сорау бирәсем килә. Бүгенге көндә ничә подписчигыз бар? Бүгенге көндәме? Хәтерем ялгышмаса, белмим. Түгел, белмим, дөресен генә әйткәндә. Бер дә кирип караган юкмы ни? Мин аны карыйм, мин беләсезме ничек карыйм? Менә бер вакытны минем куйган видеоларны, материалларны 2000-дән артык, 3000-дән якын кеше карый торган иде. Әйе. Хәзер нишләптер ул сан кимеде? Белмим ни өчендер, бәлки мин активлык кимегәндер. Күбрәк видеолар куярга кирәк димәк. Әйе, күбрәк тә куярга кирәк, кызыктырак та булуы шарттыр дип уйлыйм инде минем. Бәлки мин туйдырып бетергәнмендер үземне үй салганымны күрсәтеп. Шулаймы ни? Әйе. Менә бит достлар. Һәм инде Instagramга килгәндә, Instagram нәрсә ул сезнең өчен? Рекламамы ул? Гомумән алганда ни өчен кулланасыз? Менә нәкъ реклама өчен генә минем Instagramны кулланганым юк. Аның өчен Күп җырчылар акчада эшли Instagram белән. әйе, ишеткән бар, аларга мин бары тик уңышлар гына телим. Миңа кешеләр белән аралашу мәйданчыгы дип әйтәсем килә инде, бары тик шул гына. Тере аралашу инде ул җәмәгать, шулай бит. Тере концертта халык белән, тамашачы белән аралашу, ансы башка төрле. Һәм инде Раулавый теләкләр әйтеп булсагыз тамашачыларга, мәйданларга. Тамашачыларга шуны әйтәсе килә, менә кичә генә шундый җыелыш булды безнең иҗат коллективлары җыелышы Чаллы шәһәрендә. Шунда инде менә бер хәбәр ишеттек, шатлыклы 17 августтан концерт заллары 50% тутырылыш белән ачыла дигән. Димәк инде артистларга Әз генә юллар ачыла. әйе, хезмәт мәйданы барлыкка килә, ниндидер мөмкинлекләр туайны эшләргә, халык белән аралашырга, чөнки сагындырды тамашачы да, тамашачы артистларны сагынгандыр дип уйлыйм. Шуңа күрә менә бу мөмкинлек әкрен генә ачыла. 50% булгач, аны арендасы да 50% кына булыр инде, име? Бу сорау шундук бөтен кешенең башына килде, нәкъ шушы сорау. Чөнки үзем җырчы Раулавый, шуңа күрә бик нык борчылам, тиздән үзем концерт булырга. Кемдер өметләнә, юктыр инде 50% булыр арендасы да дип, кемдер әйтә, аның бит коммуналь услугалары күбрәк. Аңа карап кимеми дип, шуңа күрә аренда. Шул килеш калды. Төрле уйлар йөри. Ярар. Җырчыларга зур уңышлар телибез, тамашачыларга бер теләк, шуннан да үз яраткан җырчыларыгызны онытмагыз, мәйдан каналын карагыз, бергә булыйк, бердәм булыйк. Хәзер клип дуслар. Ташлама мине, ташлама, гел минем җаннарымда уян. Акты көннәремә кадәр ташлама мине, хыян. Ташлама мине, хыян. Ташлама мине, ташлама, ышандырып син мине, егет, мәңге күзләрем йомганчы. Ташлама мине, ташлама мине.
ташлама мине сөйіп. Ташлама мине, ташлама, Гүлтір сафлығыңын шәші, Соңғы сулышыма қадар. Ташлама мине, яшілік, Ташлама мине, яшілік, Ташлама мине, яшілік. Лайыклы хитны Лейсән Ихсанова башкаруындагы «Син үз кешем» җыры дәвам итә. Лейсән бу җырын тормыш иптәше Фәнискә багышлаган. Гомеребезнең соңгы көннәренә кадәр парлы тормышта балаларга үрнәк, терәк булып яшәргә язсын ди ул. Амин. Без дә бу теләкләргә кушылабыз.
Эльвира Рақипова тормышындагы мөһим бер шуу барлыгын әйтте. Хәзерге вакытта җырчы баллы ризыклардан баш тарта алмавына уфтана икән. Эльвира юкка борчыласын. Беләсең килсә, баллы, татлы ризык ашаучы кешеләр акыллы, зирәк була. Нәкъ менә синең кебек. Yaratkanlar eğer siyem diyse Gül şeşekler uğrar dünyası Көңелнең юк бердә үзгәрәсе Көңелнең юк бердә тынасы Яратканнар бары сөям дисә Язмышларда булмас ялгышлар Яратканнар әгәр сөям дисә Һәркем үзен аңа багышлар Яратканнар бары сөям дисә Язмышларда булмас ялгышлар Яратканнар әгәр сөям дисә Һәркем үзен аңа багышлар Яратканнар безне сөям дисә Артыр иде җирдән яхшылык Яратышып яшик бу дөньяда Теләкләрне чынга ашырып Яратканнар бары сөям дисә Язмышларда булмас ялгышлар Яратканнар әгәр сөям дисә Һәркем үзен аңа багышлар Яратканнар бары сөям дисә Язмышларда булмас ялгышлар Яратканнар әгәр сөям дисә Һәркем үзен аңа багышлар Яратканнар бер шәт сөям дисә Яшәү көче кунар җаннарга Хисләр белән җырлы моңнар үреп Яратам дип әйтик ярларга Яратканнар бары сөям дисә Язмышларда булмас ялгышлар Яратканнар әгәр сөям дисә Һәркем үзен аңа багышлар Яратканнар бары сөям дисә Язмышларда булмас ялгышлар Яратканнар әгәр сөям дисә Һәркем үзен аңа багышлар Яратканнар әгәр сөям дисә Һәркем үзен аңа багышлар Бездә бүген кунакта Караш төркеме солисты Дамир Зиннатуллин. Сәлам, Дамир. Сәлам. Ничек хәлләр? Аллага шөкер. Үзең ни хәл? Әйбәт, Аллага шөкер. Син полны ике куллап күрәсең алай. Әйбәт, миңа ошады, рәхмәт. Хөрмәт итеп Хөрмәт бизү рәхмәт. Дамир, менә гадәттә җырчылар төркемдә җырлыйлар, аннары соң аерым үзләренең сольный программаларын башлап җибәрәләр. Ә синең киресенчә, син башта үзең җырлый идең, шулай бит? Хәзер син төркемдә. Нишләп алай? Минем хәзер да кешечә түгел, шуңа күрә шулай килеп чыкты инде. Но дөресен әйткәндә, инде мин сольны җырлый идем, элек үзем телеканалда да эшләйдем бит инде. Барлык сольный эшләрне, барлык әйберләрне калдырып, мин киттем инде Караш төркеменә. Кастинг оештырдылар, кастингны күрдем һәм мин әлеге кастингда җиңеп чыгып, үземнең менә Караш төркемендә урынымны алдым. Ничек соң, ошыймы? Ошый, Аллага шөкер, монда син аңлыйсың, зур максатка баруыбызны. Һәм инде әлеге максат җиңел бирелмәсә дә, ләкин инде без әлеге максат өстендә эшлибез. Монда теге
зур максат өстендә эшлибез инде. Менә сольный булганда бит инде ул үзең барысында хәл итәсең, кием, репертуар, клип, аннары финанс якларына куярга туры кирәк. Төркемдә булгач, ничектер 50% скидка шикелле шулай бит. Бөтен кешедә или сездә ничегрәк? Монда дөресен әйткәндә, сольный караганда төркемдә булу җаваплырак дип әйтәсем килә. Ни өчен шулай соң? Чөнки син монда үзеңнең теге интересларны дип әйтик, үзеңнең интересларны гына түгел, монда бик зур команда интересларын күрсәтәсең. Һәм инде бер-береңне аңлау кирәк, шулай бит. Төркемдә бер-береңне аңлау, кием якларыннан да, клип якларыннан да бәхәс килеп чыкканы булдымы соң? Бәхәсләр безнең группа арасында булганы бар, әлбәттә инде тренировкалар вакытында, болай җитәкчеләр белән Аллага шөкер безне аңлыйлар. Продвижение иҗат студиясына бик зур рәхмәт. Менә бик каты итеп кызып киткән вакытта кайсыгыз тынычланды? Сезнең анда бер психолог та бар дип ишеткән идем. Дики. Барысы тынычландырып, дип кычкырып, өстәлгә сугып, ана утырыгыз җегетләр, хәзер сөйләшеп. Һәрберебез белән шундый теге әңгәмә үткәргән. Менә бит төркемдә психолог булу бигрәк тә бик зур плюс икән җәмәгать. Менә синчә караш төркеменең популярлаштыру өчен нәрсә кирәк? Эшләргә кирәк, яңа җырлар кирәк, яңа клиплар һәм инде куелган максатлардан тайпылмаска кирәк. Синең өчен Instagram нәрсә ул? Instagram ул хәзер шундый мощный инструмент дип әйтәсе килә, үзеңне популярлаштыру өчен. Популярлаштыру өчен бик кирәк. Сторислар, постлар һәр вакытта да кертеп торырга кирәк. Һәрберебезнең бит инде иртәсе Instagramдан башлана, ятыр алдыннан Instagram белән. Белмим, минем иртәм WhatsApp'тан башлана. Хәерле иртә туганнар. Менә шуннан. И открыткалар. И открыткалар. Анда төрле видео язмалар, җырлар, гомердән ничек уза, ничек кайтарып булмый яшьлекне дигән җырлар белән башланып китә. Менә шулай. Мин әле аңа хәтле җитмәгән, но миндә әкренләп чыга башлады. Шулай. Булыр тагын бер 10 елдан соң Алла бирсә. Башка төрле ниләр ачылмаса дип әйтик. Менә шул. Ярар, бик зур рәхмәт Дамир килгәнең өчен. Әңгәмә чыннан да бик җылы булды. Һәм әйдәле мәйданларга һәм инде фанатларыгызга үзегезнең теләкләрегезне әйтсәгез. Әйдәзәр, мин беренче үзебезнең егетләргә Караш төркеменнән беренче сәламны җибәрәсем килә. Сәлам, Егетләр сәлам, барысы да яхшы. Һәм инде мәйдан телеканалын караучылар, һәм инде безнең иҗатыбызны яратучылар, безнең фандом канатларга барыгызга да күп иттереп зур сәлам. Безнең белән булыгыз һәм мәйдан телеканалын карагыз. Рәхмәт. Хәзер клип. Киттек. Син янда булсаң, бәхет күзләремдә, син янда булсаң, җылы күңелемдә, йөрәгемдә сөю хисләре дөрли яна. Син янда булсаң, бәхет күзләремдә, син янда булсаң, җылы күңелемдә, йөрәгемдә сөю хисләре. Yanımda bulmasam da eşek uyra Süzlerin, senin nazlı süzlerin Başkalar karşıdırsa da özün koyla Alırın fikrin Tınlama Kızdırma, kışkırma Hulkunu ko'rsatma O'z fikrin qo'ya Sen olardagina tinglaysan
Тыңлама. Зарина Салкаева янып киеп иҗат белән шөгыльләнә. Аның берсеннән берсе өр-яңа җырлары кайнар табадан төшеп кенә тора. Бу көннәрдә Зарина син генә исемле җырын тәкъдим итте. Син генә елмаеркан көлгәнә Әфәрин, кытлыйбыз. Барлык җырчылар да дөнья хәлләренә карамастан иҗат итсен, тамашачыларын яңа җырлар белән сөендерсен иде. Чәчәкләр бүләк итсин миңа, Алларын, кызылын, акларын, минем бит җаныңа үрелеп, наз көтеп тилмергән чакларым. Чәчәкләр бүләк итсин миңа, булса да аларның төрлесен, гөлләрдән үрелсен язмышлар, гөлләрең сөюен билгесен. Чәчәкләр бүләк итсин миңа, булса да аларның төрлесен, гөлләрдән үрелсен язмышлар, гөлләрең сөюен билгесен. Чәчәкләр бүләк итсин миңа, чәчкәгә чәчкәләр сыңарым, йөрәгем эчесе сагышта, мин сиңа җылымны урармын. Чәчәкләр бүләк итсин миңа, булса да аларның төрлесен, гөлләрдән үрелсен язмышлар, гөлләрең сөюен билгесен. Чәчәкләр тиз сула димәсин, алтында байлыкта бер көнлек, гөлләрен китергән мәхәббәт, чәчәкле сөюен гомерлек. Чәчәкләр бүләк итсин миңа, булса да аларның төрлесе, гөлләрдән үрелсен язмышлар, гөлләрең сөюен билгесен. Чәчәкләр бүләк итсин миңа, булса да аларның төрлесен, гөлләрдән үрелсен язмышлар, гөлләрең сөюен билгесен. Чәчәкләр бүләк итсин миңа, булса да аларның төрлесен, гөлләрдән үрелсен язмышлар, гөлләрең сөюен билгесен, гөлләрең сөюен билгесен. Зарина Хасаншинаның постлары гел мәхәббәт тирәсендә кайный. Әнә, яратамы, яратмыймы, әйтегезче ромашкалар дип гаҗәеп фотолар белән уртаклашкан җырчы. Ромашкалар ни дисә дә, ышанма Зарина, бары йөрәгеңне тыңла,
ул сине алдамас, ялгышмас. Anlatmışsın әлі хаман миңа, җилләр булып сөю юллыйсың, чәчләремнән назлап иркәлисең, артларымнан куып уйныйсың. Җилләр булып кына син киләсең хәзер яныма, җилләр тынса шаян җилләремне, тилеп күңлем эзләп сагына. Җилләр булып кына син киләсең хәзер яныма, җилләр тынса шаян җилләремне, тилеп күңлем эзләп сагына. Җилләр булып кереп куяныма, пышылдыйсың сөю сүрәсен, чәчкә сибеп үтәр елларымнан, иренемнән үрлеп үбәсең. Җилләр булып кына син киләсең хәзер яныма, җилләр тынса шаян җилләремне, тилеп күңлем эзләп сагына. Җилләр булып кына син киләсең хәзер яныма, җилләр тынса шаян җилләремне, тилеп күңлем эзләп сагына. Җилләр сыман җилләр булып кына чакырасың үзең артыңнан. Шул җилләрем әсир итте җаным, мин җилләргә кабат сатылам. Җилләр булып кына син киләсең хәзер яныма, җилләр тынса шаян җилләремне, тилеп күңлем эзләп сагына. Җилләр булып кына син киләсең хәзер яныма, җилләр тынса шаян җилләремне, тилеп күңлем эзләп сагына. Ринаш Шигаповтан җәйең ничек уза дип сорадык. Башка елларда җәй күңеллерәк уза. Вакыйгаларга бай була иде. Июньдә Сочига, августта Төркиягә, октябрьдә Таиландка бара идек. Быелгы җәй күңелгә ятышлы булмады ди Ринас. Эй дускай, елына 3 тапкыр диңгезгә барып, 3 ел өчен ял итеп куйгансың түгелме соң инде? Әле зарланган буласың. Яшь кыз минем егет чак, уйнама көлмә икән, сөймәдә имеш көймәдә, тауларга менмә икән. Әйтәләр дуслар көнләпмәк, сез һаман бергә икән, сез һаман бергә икән, сез һаман бергә икән. Siz hala beni
ömürünün uzması deyip yirme iken Ağardı şeşler ağarmaz Mutlarığa kirde iken Eyteler dostlar könülepme Siz haman birge iken Siz haman birge iken Siz haman birge iken Hey! Ne işisin sen? Şöyle. Tamam ver. İzle. Sonkonuzda. Sonkonu bir. İlk izleyedim. Ne saklattan varsın. İzle sonkonu edeyim. Hadi ne saklattan. Çabuk. Яра бик тирән. Исән калган дәврдә дә хәтерен югалтырга мөмкин. Қадірді хөрмәттә сиңа тик туган җирдә икән Оныклар үскәнчә яшә ятка сер бирмә икән Әйтсеннәр күрше буларны сез һаман бергә икән Сез һаман бергә икән Сез һаман бергә икән Сез һаман бергә икән Siz hamon birga ekan Siz hamon birga ekan Siz hamon birga ekan Тапшыру bir сулышта үтте дә китте. Мөмкин булса, сезнең белән тагын бер сәгать аралашыр идем. Әмма тәмләй бер күп булмый. Дуслар, лайыклы хит катнашучылары өчен атна дәвамында тавыш бирегез. Аның өчен нибары мәйдан.тв сайтына кереп, яраткан җырчыгызның төймәсенә басыгыз. Мин исә сезнең белән төгәл бер атнага сау булашып торам. Имин булыгыз, иң изге теләкләр белән сезнең Илгәрәй.